Selam, selam. Sağlar mısınız millettaşlar? İzləyirsiz TLV kanalının toğra tamaşaçıları. Min Bulat Bayramov hem. Min Leysen Gimayeva. Sizni Kızgan Kazan kulinar tapşırığının Şirat'tағы шығарылышында сәлемлейбіз. Qarali, her çıkarılış aldından көңілден indir dolqınlanı bilen birge tezrek bu gün жетсін еді деген aşkını var mı? Келешем қонақларда, студиядағы мұхитте гүл үзге атна сайын bir aşır. Бүгінгі шығарылышны мен икілете aşkını bilen küttüm. Нәрсеге екенін мен шамалайым, себебінде әйтейінді. Бүгін Қызған Қазанда қонақта эстрадыбыздың сандуғашы, Татарстанның халық артисті, яратқан жыршыбыз Зейнеп апа Фәрхетдинова болаша. Hem Татарстанның ат қазанған артисті, танылған композитор, автор башқарушы Айдар Темірбаев. Қонақларымыз, рәхим етігіз біздің yanımızға, студиябызға, біздің командаға. Айдар, сәлем. Саулармысыз Зейнеп апа, шыққанларыңыз. Ayдар, selam. Zeynep apa, hayır. Hayırlı günler. Lakin Ayдар, bugün sen benim komandada, biz senin bilen olarga karşı bugün yarışacakmız. Hem biz sizni jеңешекпіз. Yarar, qararımız tapşırı ahırında. Yani bizge bugün yarışta birim birişi, hem indi bizni ahırdan hüküm etişi kişinde şakırga kerek. Onday kişimiz var, konditorluk sanatında dünya şampiyonu bulgan demli riziklar pişirüşü Leyla Kaşapova bulaşak. Leyla Kaşapova karşılığımız. Sağlarmısınız. Selam. Konaklar. Benim kolumda konvert. Birim şuşunda. Bunun içinde rizq siz pişirirge tiyişli. Fotosu. Mene siz hazır açıp qarağız. İki yap komandada. Hoppa. Var nersede anlaşıla mı? İngrediyentler boyunca. Aydar anlaşıla mı? Farş, önemi, may, su hem sıyık may. Yeşil ülen. Ak may da var, yarar mı? Fantaziyağızға nekile, neşe uylaysız, işke jeyilgiz, uylağız. Hem seni tapşırı ahırında şoqırasız, men kirem, beye birem. Жеңушіні иғлан етем, жеңілішіні де иғлан етеміз. Яқшы. Рахмет Лейла. Әйдәгіз, қыздырағыз қозанды ярар ма? Лейла, біздің жеңулерге қатты сау болып тұр. Zeynep апа, нәрсе пішірген? Так, siz нәрсе әшейсіз? Әйде, егіт башласын әлі. Әйде, нәрсе? Сен нәрсе пішіре білесің? Oy. Bunda pilmen de pişirge болады. Pilmen pişirge болады. Әйде, pilmen деп тұрмыз. Әйде, pilmen деп тұрмыз. Pilmenге соған жоқ. Әйде, котлет қыздырабыз. Әйде, котлет. Бәле, ерлерше. Оның неше тәбіз? Оның котлет мүшінде. Әуәлі? Ұнда. Қарай жойлығына. Суны ішәбіз. Суны біраз салуға керек болады. Қызып кетсез гіне өстербіз. Yok, котлет ішіне салырға болады. Бола, міне, мұнсын турап салуға керек жоқшыла. Болды. Міне, 100%. Біздің котлет бұла, сіз. Мен яратам мұнды ешірақта чебурек ясарға. Чебурек? Қомыр ясабай ба? Қомыр білен. Біләсіні, бізде суған мұна жетмейнім да, суған. Ясар ет, біз қомыр баса білмейбіз су. Чеснок суған. Әйе, değil mi? Міне үленлер бар. Суған орынына ешіл үленлерін қосып Шуны қосыптырабыз енді, қам май. Шыны оқмайны қосыптырабыз. Так, демек, формалары түрлі башақ. Сіздің чебурек, біздің ұнда әуеленген котлет. Шылай бен? Болды, достар, башлайбыз. Тапшырыбыздың генераль спонсоры Кукмара Металл Соғытсыба заводы. Әлігі шәп табаларыны, қозанларыны һәм кәстрүлеріні сүзаларының фирменні кибетлерінен олаласыз. Ейсе интернеттан заказ берсәгіз, игізге кетіріп берілер. Біздің ішіміз енді башланды. Айдар башларға керек, Зейнеп апа башларға керек ішінен. Siz әкірін, бұл яры, пешетке кесен де болады. Сіз ішлей башлағыз, біз сізге мәқәлләр әзірләп қойды. Татар халқының мәқәлләре бик жайлы, бик жеңіл мәқәлләр. Мен Айдарға айтам. Мен Зейнеп апа сізге. Аты бар, қамыты жоқ. Ашы бар. Қашығы жоқ. Дұрыс па? Мәғнәсі бойынша тұры келе, үйде қабыл етем, қашығы түгіл, сауыты жоқ. Сауыты жоқ. Ну, яры меңа қалса, меңа. Зейнеп апа, ашқа ораны? Башқа. Олардығы жеңіл. Шылай тұры келген, Айдар, шылай тұры келген. Екінші мәқал, көпке кетсе балда. Татлы.
Көпкә кетсе. Киресин. Киресе ничек буласың? Ошы. Дөрес, көпкә китсә, балда ашы. Көн сайын ашай башласаң балына, шулай бит. Зәйнәп апам, дөнья җәе белән, кыймак Майы белән. Дөрес, тагын берәр мәкале калды. Эшлисең бу бүген юк Бүтән нәрсә җыртылып бетте бүген. Ярар, бүтән юкмы? Сине размер түгел бу айва перчатка. Бүтән юкмы? Ул хатын кызлар өчен. Бүтән юкмы? Бар, хәзер бирәбез, әйе. Бер мәкале әйтәсең дә. Тагын бер мәкале әйтик тә, сабанда сайрашмасаң, ындырда нишләрсең? Ындырда Аңгырашырсың. менә. Һәм инде Зәйнәп апа. Кунаклар. Так. Ит күрмәгән кешегә үпкә дә Тәмнедер. әйе, дөрес. Тансык дигән, менә шундый. Менә дуслар, Айдарга таптык. Кара перчатка ярыймы булса размеры? Ничек ярамасын, менә. Айдар эшне баштарга кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдә. Без сезгә әле сорауларда әзерләп куйдык, яме? Сораулар әзерләп куйдык, Зәйнәп апа. Бу ел бит инде сез койнана булдыгыз. Аллаһа шөкер. Иң төп вакыйга. Килен белән мөнәсәбәтләр ничек? Аллаһа шөкер. Яхшы гына. Кем? Айрым торалармы сезнең белән бергәме? Бергә торабыз, Аллаһа шөкер. торасыз. Әйе, без бергә торабыз. Барсы яхшы, тәртип. Кемне биетә? Килен кайнанамы, кайнана киленнеме? Хәзер замана гел икенче бит инде. Булат. Бергәләшеп бийбез. Анда, әйе, хәзер икенче замана алай. Аңлашабыз бик яхшы. Аллаһа шөкер, Аллаһа шөкер. Проблем туганны юк менә, дөресен генә әйтергә кирәк. Килнебез бик акыллы. Төгөн итәме, йөрәк янама кухняга кирип кит. Ай, моны дөрес эшләдем икән. Ай, тозын салдым икән дип шундай. Ну, ул яктан килнебез бик белеп тотына, күренеп тора. Шундук Сезнең инде идея торган юк бит инде. Аллаһа шөкер. Инде без инде чыгып китәбез. Безнең урынга әлбәттә, ну, Көрәшкә ашлар пешкән. Ашлар дөресен генә әйткәндә, үзләренә менә пешереп, рәхәтләндереп ашсалар, бик яхшы. Без риза идек. Чөнки, әйе, без бит инде Зөфәр абыйның белән әйтергә кирәк, үзебезнең теге ниләр инде. Традицион. Вкус дип әйтәм инде. Үзебезнең традицион әйберләр шуңа күрә кайвакыт инде кирәк бирне. Без үзебез пешерә башлыйбыз. Инде чакырып, пешереп, өстәлгә чакырганда әлбәттә инде күңелле. Димәк, ана проблема юк бит инде. Юк. Барса җайлы, барса киләңә. Я Айдар, сиңа сорау. Сине композитор буларак башта бер сорау биреп алам. Менә синең хәзерге көндә, бүгенге көндә җырларың 1000-гә тулдымы әле? Сез аны барасызмы җырга? Учет барамы? Юк, Ну 500-дән күбрәкме? Күптән күбрәк. 1000-гә әле җиттеме икән? Белмим. Шул тирә бардыр инде. Ну, иң беренче җырны ничә елда яздың син менә? 2000-ләрдә яза башладың бит инде. Иң беренче җырны мин яздым 90-нчы елда. Үзем яздырдым. 90-нчы. 1990-нчы. Әле СССР таркалганчымы? Әйе. Шунда мен яздырдым да, Зәйнәп апа, сез хәтерлисезме икән, Равил Харисов җырлый иде. Ул Равил Харисов мин тапты, мин икенче курста укыйдым. Институтта гафу итмә мине, гафу итмә дигән җырны. Яздым. Әйе. Юк, ул җыр дип аннан соң нәкъ шулай иттереп, шундый сүзләр белән Зөфәр Хәйтинов да язган, теге берничә ел иткәч инде. Но менә Равил Харисов башкаруындагы ул бик популяр иде, Зәйнәп апа, хәтерлисезме? Гафу итмә. Менә иң беренче җыр ул минем, Зәйнәп. Эстрадный, чисто. Менә сиңа, менә әле минем эчемдә ачыш булды әле бу. Ну, әлбәттә, 90-нчы елда яза башлаган, 1000-дән генә арткандыр инде җырлар. Теге иң кадерлесе дип бармы шундый менә? Иң кадерлесе кайсы менә хәзерге көндә менә кара менә бу җыр менә бик нык миңа бик күңелемә ошый менә шундый булама. Ничә килеп чыкты? Булар инде, ну, мәсәлән, топ 3 җыр. Олар күп инде, мин белмим. Күп айыр булмый. Вадимның көттермәсә гидән көйләре. Көттермәсә гиде. Тагын үземнең кагылма кеше ярына. Аны мин ярдәм. Бер, җырнасы кагылма кеше ярына. Ул җырны шундый үлеп гашык булдым. Күрсәткән идем мин Айдар аны. Әймә шуннан соң бераздан соң әзрәк соңгарып калды. Мин әйтәм, "Ана шул җырны җырлыйм әле" дип. Тотынгай Зәйнәп апа, аны мин бирдем ди кешегә диде. Айдар. Юк, үзем җырлыйм дидем. Үзем җырлыйм дидең, әйе. Үзе җырлый, аны бит ул телефоннарда да бар бит ул. Телефонда гудогында тора бит ул җыр. Әйе, ну, ризатларның инде булу үземә генә дип әйтик инде. Әйе, аларны инде. Хоу.
Алар шул җир белән чыгып китте. Чыгып киттеләр шул җыр белән. Татар эстрадасына. Рифат та күп инде. Сәбәттән язлар, ахвы язлар. Син җырмыни? Тот әле, менә Зәйнәп апа синең җырны җырлыймы? Зәйнәп апага ничә тапкыр җибәреп карадым. Иң яраткан җырчыларымның берсе. Генә түгел, иң яраткан җырчым дип әйтегез. Без ата бөтен җырыңды яратам. Бөтенесе. Тукта. Шунлап та Зәйнәп, тукта әле. Ләкин бер җырда юкмы? Кыйналга килә. Юк, сорай килем. Тагылган җыр. Сорай, бәле бер җырны җырлыйм. Юк әле. Җырланмаган әле безнең җыр. Алда, Алла бирсен. Менә Симават, кара әле. Зәйнәп апа белән мин институтка барган чук таныш идем инде. Минем абыйны озатырга, теге армиягә озатырга кайткан язмалсыз Зәйнәп апа. Или туйга кайттыңыз? Туйга. О, сез инде бер-берегезне күптән беләсез икән. Студент вакытта мин килеп йөрим, общежитиегә Зәйнәп апалар янына. Ну, абый янына инде. Абый янына Зәйнәп апа. Без шул этажда Зөфәрләр бергә торалар иде. Малайлар беренче этажда торалар иде. Әле без Чех базары янында яшьләр бит инде Зәйнәп апалар. Бездә ничә еллар күршеләр булып яшәдек. Зәйнәп апалар белән башчы бик дуслар. Ләкин менә шундый бәхет кенә тәтмәяр мине. Зәйнәп апага. Юк, вакытта димәк җитмәгән шулай бит. Шулай, һәр нәрсәне үз вакытында дөрес әйтәсең була. Ну, минем уйлаганча, монда ниндидер бер җыр туачак һәм Зәйнәп апа җырлачак, ул бомба булачак дип уйлыйм. Алла бирсен. Ул минем хыял. Кадерле кунакларыбыз, безнең ТНВ каналында сезон премьерасы. Ул да булса музыкаль Сабантуй. Сез анда белгәнебезчә инде жюридә утырдыгыз. Нинди уй кичерешләрегез шушы проект турында уртаклашыгыз, фикерләрегез белән. Катнашучылар турында, мен проект турында бер-ике сүз. Ул беренчедән барып кергәчендә аның атмосферасы килгәнчә, анда оформление дип әйтгәндә, әйме, бизәлешеннән икенче төрле. Әйе, бик матур кабул ителде. Һәм менә катнашкан катнашучыларга, аларга ниндидер менә бу ярыш рәвешендә бит инде өлкән җырчылар белән бүгенге көннең җырчылары арасындагы менә бу тандем җырларны алышып җырлый. Әйе, менә ул идея ничексең сезгә менә җырлар алышып? Шуны әйтәм, менә бу бик матур килеп чыккан. Менә бик матур тандем әйтә, сөйли белгәннәр. Аннан соң мин шуны әйтәсем килә, менә режиссерларның дөрес сөйли белүе. Мине бүгенге көндә менә шундый тапшыруларны ясар өчен талантлы режиссерлар кирәк. Талантлы режиссерлар булса, андый задумканы дип әйтегез, менә шундый нине, әйме? Эшләп бетергә була, тиешенчә матур итеп. Һәм бу миңа калса бу проектта барып чыккан. Бик шул проект дип әйтергә. Син ничек фикерләрең Айдар? Миңа бик ошады проект безнең мин барган передачада Илсия Бәдретдинова белән Зөһрә апа Шарифуллина. Так. Иде. Зөһрә апа минем менә шулай әле генә әйтеп узган җырны җырлады. Язлар, ахвы язлар, тагын синскә дип. Шундый матур килеп чыкты. Именно бик шат тапшыру. Гомумән ТНВ соңгыраларда шундый матур яңа программалар. Музыкаль Сабантуй, кызган каза. Карагыз әле сез. Бөтенләй серләрне ачып бетермик. Безнең телевизор караучылар бу тапшыруны үзләре күрәчәк. Әле күрмәделәр мине. Юк, әле күрәсәләр, менә сезон тәбит премьерасы, ул бит әле берничә атна барачак. Шуңа күрә дуслар, барысында игътибар белән беренчеләрдән булып Татарстан Яңа гасыр каналында карагыз, яме? Безнең эшебезгә килгәндә, котлетебезне кыздырар вакыт килеп җитте. Онда әвәлибез котлетне һәм майда кыздырабыз. Сез кызлар нишлисез? Безнең ризыгыбыз әзерләнеп инде хәзер табага салынырга тиеш. Эшлегә әзер име, камырыбыз әзер. Камырны җәеп, эшлекне салып, каплап җәеп куябыз да һәм инде табада пешереп алабыз. Безнең дә эш китте монда, җәмәгать. Әйдәгез, котлетлар кыза башлады. Күчик әле уеныбызга. Безнең килгән кунакларыбыз белән бер уен уйнатырга гадәтебез бар. Без сезгә дә ул уенны әзерләп куйдык. Менә җәмәгать, карагыз әле. Чебуреклар ничек пешәләр? Монда кызалар дөресрәгә, кызалар. Шундый матур булып. Ай-ай-ай, Зәйнәп бу өчен профи. Шуннапты. Уен бүген шундыйрак. Без сезгә хәрефләр әйтәбез. Сез шул биргән хәрефләргә берәр төрле ризык исемен әйтәсез. Татарча булса яхшырак. Без булышабызмы? Ну, булышсак та була бераз гына. Үләннәр ризыкка керәме? Үлән инде ашасаң инде үләнне, Ашый торган булса. Менә шын татар үләне булса, мәтрүшкә.
Ярый, яме? Ярый. Кем күбрәк сүзләр әйтә шул җиңү шуңда бу вакытка түгел. Гадәттә без аны вакытка уйныйбыз. Но шулай да зак уйларга түгел, яме? 1, 2, 3 әзермесез? Китик, иң беренче хәреф А хәрефен әйдә чиратлашып кемгә? Сүз. Зейнеп бара. Әйе. Аш шулпасы? Аш булды, аш. Әйдә, әйтсин. Мин җиңеләм сорап. Юк инде. Алма. Алма пирога. Алма пирогы, мына хаките. Олай ризык бит. Ярар. Тагын бармы А хәрефенә Зейнеп апа? Аш булды, алма булды. Әйдәгез икенче хәреф Ә хәрефе. Әгә, тиз генә. Борынгы бір ризык бар бит инде. Әлбә. Әлбә. Әнис. Әнис ноши. Хаман гөр үлән. Әнис оши. Булсын ноши куйт. Вегетариан иште. Тәмләткеч бит инде әнис. Әнис ярыймы? Ярар кабул ит. Б хәрефе тиз генә, Б хәрефе. Бәлеш әйе. Бәрәңге шулпасы. Бәрәңге. Сездә бит инде бәрәңге нәрсәсе инде. Зейнеп апа, карай бәрәңге. Тәкәсе. Ну, син беләсең анда ризыкны? Беләм. Бәрәңге тәкәсе. Тагын Б хәрефен әйтәгез. Бәлеш булды. О, хайбәт, менә монда шундый процесс җәмәгать. Күрәсез? Бауыр, әйе, бауыр. Бауыр риза яратабыз. Зейнеп апа. Булочка. Инде булочка инде. Нигә? Булки алайса. Нәтиҗә үсә шундый үзе ашын аның пирогы бик тәмле була. Балан бәлешеме? Балан әйе, балан бәлеше. Бәрәңге бүккән. Бәрәңге тәкәсе. Тагын бар әле, емелә, ну әйтә. Бәрәңге бүккәне дә диләр инде. Бу хәрефенә ризык бит инде. Менә кайда бәрәңге тәкәсе. Бал кабул итә. В хәрефе нәрсә бар? В-га бармы берәр? Варенье инде. Варенье инде татарның инде иң варенье. Виктория тагын. Виноград. Менә әйе, юк, татарларда нәрсә бар шундый? Бәләкәй генә бар, зур. Бар шундый. Вак бәлеш. Вареники бар әле. Вареники, татарча түгел бит. Ярар, Г хәрефенә тиз генә, әйдәгез, тиз генә. Гүбәдия. Менә. Әйдә, Г, ну, Г-га. Ну, гөлҗимешләр бар инде, аның тәмле була компотлары, но аш. Гөлҗимеш. Компот. Гөлҗимеш компот, ярый. Я хәрефе, тиз генә. Яга. Ястык. Ярма, аяпмыш диләр. Ярма хыстыбы да бар инде, ярма кыймагы да була бит әле. Әйе. Ю хәрефенә бармы нәрсә, ну? Юка дигән ризык. Кайсыдыр якларда бар. Ягә син ярдәм итәсәң. Әйе, юка. Ничек инде без бит бер команда. Без бер команда, юка. Ю хәрефенә, ю. Нижгар якларында була. Юка. Юа бармы син? Беләсезме шундый сүз юа? Юа. Пирожкиләре. Юа пирожкиләре. Ә хәрефе, ә. Тагын ә. Әлбә булды бит инде. Юк, ә. Әйе. Эремчек. Һәм иң җиңел хәреф. Эремчек пилмәне. Әйтегин теге вареники. Кем тапты безгә бу хәрефләрне? Андыр табагыннан урлап алып кайткан, бодайдан пешергән нәрсә? Икмәк. Бу бәйгедә Зейнеп апа Фәргатдинова өстенлек яулады. Иң соңгысы бигрәк тә күз алларына килде бит әле менә шул ындыр табагыннан кайтулар. Бер теге мондый ни белән сумка белән бераз бодай алып кайтулар. Кисәгә тутырып. Булды. Безнең җиңелүче командага Biraz gana tәмле нüşкәләр бар. Аларны безгә хәзер Лейсан китерәчәк. Хәзер мин сезне сыйлыйм. Монда гына торыгыз, хәзер алып киләм. Әйдә. Ярар. Суши Топ компаниясе безне атна сайын тәмле хәләл ураллар белән сыйлый. Бәяләре дә тәмле. Кирәк урынга китереп бирәләр. Сайлау мөмкинлеге зур. Чиста Юрама 61Б адресыннан. Тапшыруыбызда музыкаль пауза. Карале, Айдар, менә синең җырыңны әлегә Зейнеп апа җырламаса да, синең бар уникаль мөмкинлеген бүген аккомпаниатор булырга. Син хәзер гитарада уйнасаң җырын, син уйнасаң ул җырлый. Инде җырны Шуннан соң. Инде җырны. Ну, минем иң яраткан җырларның берсе. Гаиб итеш булмасын, на всякий случай. Менә шул җыр гаиб итеш булмасын дигән. Импровиз дип әйтәбез инде. Инде йөрәк. Гаиб итеш булмасын дигән җыр, гаипләмә. Xatlar yazam sina, xatlar yazam. Elle barıb jidə, elle yox. Cavab güdən xaman bir şılamaq. Күңелемдә bir də tınğı yox. Gayıplama mini, gayıplama.
yazma lakin nıqlab uyla Ötenişke irge kalmasın Gayıpleme beni gayıpleme Ağırmına şunu anlasın Cevap yazma lakin nıqlab uyla Ötenişke irge Haydar Timirbay, Zeynep Farkıdinova Kızgan Kazan. Tapşırыбыздың генераль спонсоры Кукмара Металл заводы. Әлеге шәп табаларны, казаннарны һәм кастрюльләрне сез аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз, яисә интернеттан заказ бирегез. Безнең ризыкларыбыз пешеп чыкты. Безнең менә шундый шедевральный котлетлар килеп чыкты. Айдар белән, ну бик тәмле күренә. Тәмле. Но Зейнәп апа монда инде бер сүз әйтеп булмый. Ну, карагыз, җәмәгать, бу югары дәрәҗәле мастер пешергән чүгәләкләр. Борчылмагыз, сезнеке гүнле иратлар ризыгы. Бер-беребезне тынычландырабыз әле бүген. Бүгенге безнең ярыш кебек түгел, бер-беребезгә комплиментлар әйтәбез. Каршы алыгыз. Әйдә, Лейләне чакырыйк. Лейла Кашапова. Лейла Кашапова безнең шеф-повар. Жүгіріп кіліп жеттім. Лейла. Кәмле сездеңме? Сездім. Қара әле ничек петрушканы матур итеп ясап куйдык біз. Акцентны шунда бирәсе булайымы? Акцент петрушкага безнең. Ярар, хәзер конвертны ачабыз инде. Әй, ачып карыйк әле. Дәрс икән анда. Башта тамашачылар күрсәтәбез. Көрәмешме? Уйланылган ризык бу Азербайҗан кухнясыннан кутабы иде. Кутабы. Әйе, монда инде визуал буенча Зейнәп апаныкка күбрәк туры килә, күбрәк дип уйлыйм, полностью туры килә. Туры килә. Әйе, монда инде безнең эшлек кенәдер. Бездә шул кутабы эчендә булырга тиешле ит. Әйе, без камыр баса белмәдек. Без шуңа күрә без алдан ук әйтеп куйдык, без камыр басмыйбыз дип. Шуңа күрә без биреләбез, Зейнәп апа беренче урында. Ну, монда инде хәзер авыз итә кара кирәк бит. Әйдәгез әйдә. Моннан отказываться итеп булмый бит әле. Аның теге кыяфәтләре бик матур. Яшел үләннәр белән тоз брашны салды, ул шундый менә Сочный, бик тәмле. Менә сушный булырга тиеш. Шедевралити дип аталaba. Җиттеңме? Булай кул белән генә. Кул белән генә исендереп куып карыйм. Һәрберебезгә дә берәрне алсак, шундый. Бик юкка камыр, уенчык шикелле теге кыяфәтедә мотор, сочный эшләү күренеп тора. Теге әйберләр пешмәгән, Пешми калмаган? бетмәгән. Юк, зеленнар дип әйтәм. Мин монда үзем дә хәтта булмаган шәпәмне салам. Бик тәмле. Тузы бармы? Идеально. Онытылмаган. Шулай итеп, бүгенге бәйгенең җиңүчесе безнең кызлар командасы Зейнәп апага бирәбез. Зейнәп апа куйбыз. Бүген мин сөенәм. Шәптәрмә булды. Хәттәнеп, шын күңелдән сөенәм сезнең җиңүгә. Лейла, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгызга. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Зейнәп апа. Әу. Җиңүчегә. Әйе, Ләйсән үзе тапшырсын менә. Шын күңелдән сезне җиңүегез белән котлыйбыз һәм менә шушы шәп бүләкне сезгә, сезнең гаиләгезгә бүләк итәбез. Җиңүче билгеле булды, бүләген тапшырдык, хәзер җәзага күчәбез. Җәза шундый иде, җиңелүче команданың берәр җырын башкара. Ягъни син берәр биюен түгел әйе. Аны бит юк, Зейнәп апаның Ленин турында ялгыз биюе. Шуңа күрә берәр җырын сиңа җырларга туры киләчәк. Сиңа ярдәм итәм. Зейнәп апа шикелле ничек җырлыйсың инде? Аны шикелле син үзеңчә җырла. Ләкин аның җыры. Әйдә уртага басып менә матур итеп бергәләшеп уртага басып. Әйдә талларымны. Мондый котлетны пешерә белгән кеше матур итеп җырлар да яза. Матур итеп җырлый да. Kırlarımda bulun kullerimde Kalmadım şul nige kalmadım Aytkan sayın ütkəlegen gibi Bıyıqıp duranın su tallarım Sizni tağın bir körer idim
Талларым, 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 Сізні тағы бір көрер еді. Болды, жатасы да өтелді. Шұғын білән тапшырыбыз да ақырына яқынлашты. Қадірлі құрметті қонақтарымыз, келуіңіз үшін бек зор рахмет сізге. ТНВ каналында шуның қадірлік матур тапшырулар шығып қонатыра. Міне бұсы тағын өзі нитыра. Міне бұл қызған қазан өзі нитыра. Біздің милли ризықларыбызны да міне шында бек көп тапқыр көрсетесіз пішіріп, рахмет оңышлар тілеп қалам. Сізге лейсен Болат. Рахмет. Сабыр етіп шындай матур етіп алып барғаныңыз үшін. Рахмет, рахмет. Бек зор рахмет шақырғаныңыз үшін. Бұл тапшыру ұзын ғұмырлы болсын. Амин. Біз де өз ширатыбызда сізге зор рахмет айтабыз. Ижат оңышлары тілейбіз сізге. Саулық, сәлеметлік, һәм инде алдағы шырашыларда да сізні күтіп қалабыз. Сау болыңыз, достар. Сау болыңыз.